искиткеч тіліңні ұтырлық тәмлі ризықлар пішіруші, туры сөзлі, балық бистәсі егеті, популяр жүрші, Илназ Минвалиев өзі, қаршалығыз! Илназ біздің яңа күтеміз сені! Ерендерге! Қауышымай өзі yok! Alkışlarımızlar! Yapmışların giden Kur'an'da tuğanlar varın neden kaylar seni? Seyrendiren varınıza, rahmet! Tuğanlar bir kuduklarım var, yaşayışın ağlar yuvanış. Tuğan bağlar, hatta tuttu saklar, atı yaşavlar tuğanış. Tuğanlıkta tuzlu çoğunu dostum, eşkisizlik dostum canlar var. Kendem yaşım yaşım, ellem neredesin, sevmek duyuyorum kanılar. Tuğanlıkta tuzlu çoğunu dostum, eşkisizlik dostum canlar var. Kendem yaşım yaşım, ellem neredesin, sevmek duyuyorum kanılar. Ол бек тырыш болды. Тырыш болмаған кішіні көтеріп болмай. Менің ышанышымны ақлады ол. Бүтін тілегім шол. Менә хәзер ол халыққа бик қаты танылды, популярлашты. Менә шушы пьедесталына юғалтмыйша киләчәккә алып барсын. Остазы гына түгел, без аның белән туган энекәшем шикелле, без туганнар. Яратам мин аны. Ижат уңышлары керек бізге енді. Жыршылар коллега буларак яңа жырлар, ижат эшчәнлеге, яшәү башыгына дип әйтергә дә була. Алда бик күп уңышлы еллар булсын. Татар халкына тагын да ныграк үтеп кирип, алдагы юбилейларны каршыларга насыйп булсын аңа. Шуңа сәламәтлек булса, бар нәрсә дә була, эшләп тә була, җырлап та була. Инде артист кешенең үзегез беләсез, ерак юлларда йөри, юлларда йөрү була һәм халык белән аралашып, моңны, җырны бүләктә итеп була. Ана чын мәгънәсендә Ходай моң биргән, тавыш биргән, җыр сәнгатенә осталык биргән. Менә шушы осталыгы киләчәктә дә чишмәсе саекмасын. Киләчәктә дә үзенең тамашачыларын сөендереп, бик озак еллар иҗади хезмәт булсын. Тырыша, булдыра, молодец. Шушы кичкенә юбилей белән мен кабат тамашачылар катында котлыйм. Зөфәрнең сүзенә кушылам, чын күңелнән котлыйм. Котлыйбыз. Матур киләчәк көтсен һәрбер кешене бу матур дөньяларда. Пока. Бары тик изге теләкләр, сәламәтлек, иң мөһиме сәламәтлек. Илназ Ходай Тәгалә сине рәхмәтеннән ташламасын. Һәм менә бу шушы үзенең тормыш чәчәгеннән, тормыш җимешләре татыган икән. Шушы җимешләрнең рәхәтен, игелеген күрсен. Мин аңа иң теләкләрем шу. Шын күңелдән исәнлек, саулык. Мин аны бик яратам, уважаю. Ул җырларга тиеш, яшәргә тиеш, халык өчен кирәк ул. Молодец. Kuşlarda, karlarında kirlileşen
Güçlü olun.